Урта Камышлы авыл җирлеге составына керүче Михайловка авылы табигатьнең иң матур җиренә урнашкан. Биредә 13 хуҗалык, шуларда 26 кеше яши. Бүгенге көндә лаеклы ялда булган Валерий Остров гомере буена хуҗалыкта механик булып эшләгән. Умартачылык белән күптән шөгыльләнә. Сперва сестра держала, менә дала. Алдан апам умартачылык белән шөгыльләнде. Ул карый алмагач миңа бирде. Үткән ел бал яхшы булган иде, быел исә аз. Һава торышы начар. Юл буенда хәзер көнбагышлар чәчәк атты. Умарталар бал ташый башларлар инде. Көннәр яңгырлы торганлыктан умарталар бал җыя алмады, оялары буш. Шуңа да умартачы быел аның аз буласына шикләнми. Немножко есть там. Аз гына бар, без аларга үткән елгы бал ашаттык, хәзер яхшы эшли башлаячаклар. Без бал сатмыйбыз, үзебезнең гаилә, балалар, оныклар өчен тотабыз. Авыл халкы хәзер умартаны күпләп асрый, әмма тиешле таләпләр сакланырга тиеш, и мөһиме күршеләргә зыян китерерлек булмасын. В нашем сельском поселении 9 хозяйств. Безнең авыл җирлегендә 9 хуҗалык умарта тота, 55 умарта гаиләсе бар. Елдан-ел аларның саны арта бара, чөнки авыл кешесе өчен бал табыш чыганагы, бал кыйммәт тора бит. Шуның өчен елдан-ел тотучылар саны арта бара. Больше. Район буенча бүгенге көнгә 7000 умарта оясы исәпләнә. Шуларның 6000 артыгы шәхси ярдәмче, 300 га якыны крестьян фермер хуҗалыкларында.